Балконда темекі тарту тыйыла, тұрақ йортларны хостел итеп файдаланырға ярамый. Октябрь башынан тағын нинди кануннар, нинди үзгәрешләр үз көченә керде. Халыкка файдасы булырмы? Эфирда Таянның нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, еңеле кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтегезне сез төймәләр ашыда белдерә аласыз. Кызыл килешмәү билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән дә яңа кануннар инде 1 октябрьдән гамәлгә керде. Монда халык өчен резонанс тудырган мәсьәләләр дә шактый. Шулык мәсәлән, янгын чыгу куркынычы, суд карарлары, салым белән бәйле ниндер мәсьәләләр. Менә сезнеңчә, халыкта шау-шу уята торган төп нинди юнәлешләргә игътибар бирергә кирәк дип уйлыйсыз, Марат әфәнде? Benim oylamamsa bu münasebetken özgürlükler olay başta gerekli, urunlu. Çünkü bu özümün iş boyunca bu balkonda temak tartılar. Ondan sonra bu anda hosteller yetiştiriyor, halk arasında bir katı әлия хәтлек канагатсызлыкны тудыра. Аның буенча бик күп заявлениялар килә. Чөнки менә ул даже балкон турында әйтсәк, инде аның балконның даже нәрсә ул балкон ини өчен ул төзелгән дип эштән кирип китсәк, анда тәмәкегә түгел, башка күп эшләрендә тыярга кирәк. Балкон ул үзе төзелгән төзүчеләр тарафыннан ул әгәр дә йорт эчендә бер янгын, башка төрле шундый гадәттән тыш хәл булган чакта кеше шунда вакытлыча чыгып торып, һава сулап торырга өчен куйган әйбер. Без аны әйләндерәбез, или бүлмәгә, уже торак бүлмәгә аны кешеләр спальня сапкалар, или анда уже склад була ул безнең, или холодильник роль үтә. Анда ни генә юк, но безнең тип роль үтәми. Шуның өчен балконда тәмәке тартып, күп очракта янгыннар чыгып, үзеннән түгел астагы этаждагы балконнарга тәмәке төпчекләре эләгеп, зыян күргән кешеләр бик күп. Шуңа күрә бик вакыт Күпсыраулар булырга мөмкин. Бу юнәлеш буенча Искәндәр әфәнде, менә законнар үзгәрешен сез ничә кабул иттегез һәм әлеге законнар эшләрме, халык моңа әйләнер дип уйлыйсызмы? Хакимият әкрен генә ниндидер үзенең дөрес булмаган эшләр башлады дип саныйм. Бу очракта да ни өчен башта шул хостелларны рөхсәт иттеләр йортларда салырга, кешеләр анда төзеделәр, квартираларда, ниләрдә ясадылар, акчалар тыктылар һәм аларга бүгеннән хәзер ярамый башлады бу әйбер. Күпме кеше эшен югалта, дәүләт үзе күпме салымын югалта. Аннан соң күпме эшмәкәрләр югалтулар кичерәчәкләр, беләчәкләр бу очракта. Әле җитмәсә, шушының белән бу нәрсә өчен эшләнә? Зур ире ательерларга юл ачу шикеллерәк кенә. Чөнки кичкенә хостеллар аларга кымашаулыйлар, аларның клиентларын үзләренә тарталар, Бусы да бары тик байны яклау өчен һәм ярлыны бетерү өчен генә эшләнгән әйбер. Инде минем балконымда мин тәмәке тартаммы, хатыным белән яклыйммы, сөяркәмне алып кайтаммы? Бу минем балконым, минем өем, Бу әкрен генә хакимият минем өемә керә башлады. Һәм минем балконыма кирип, минем балкондан ни эшләргә кирәгенә хәтле өйрәтә башлады. Киләсе атнага камера кую турында чыгарырлар кухняга, шулай килеп чыгамы? Сез тәмәке тарткан төтенегез, шул күршеләргә. Мин үзем тартмыйм. Мәсәлән, тарткан очракта, сез әйтәсез, бу нәкъ менә минем шәхси тормышыма керү дисез. Сез тәмәке тарткан төтен күршедәге, мәсәлән, шулык балага зыян китерә икән. Бу очракта нәрсә эшләргә? Бу очракта бернишләп тә булмый, җәмәгать. Монда ике якның да хукуклары бар, Бу якның да хукукы бар, бу якның да хукукы бар. Шуңа күрә бу очракта аны регулировать итү кешеләрнең үзара регулировать итүеннән үзләре регулировать итәргә тиеш. Моны законнар белән син монда бүген тәмәке тартма, бу минем инде фатирыма керә башлау дигән сүз, Минем фатирым, минем балконым, ничек белим шулай эшлим. Мин анда бит ушак ягып, башкаларга куркыныч, башкалар яна торган әйбер эшләмим. Мин тәмәке тартмасам да, бу очракта тәмәкечеләрне якларга мәҗбүр. Ләкин янгыннар чыга барыбер, Искәндәр, сез бу студиядә без беренче генә очрашуыбыз түгел, сезнең яраткан мәкаләгез бар. Минемчә әйтем бар шундый, минем ирегем шунга кадәр барырга тиеш, башка кешенең ирегенә кумачылык итмәсен дигән. Сезнең яраткан әйтемегез бу шулай бит. Элек-электән килгән традиционный әйтем. Сез ничек уйлыйсыз менә закон ягыннан? Мин Искәндәр белән бик килешебезмим, чөнки бердән әнә аның бер эше белән килешә, мин хостелларны башта ук рөхсәт итәргә кирәк түгел. Чөнки андагы кешеләр теләсә көнгә, сәгатенә никадәр алмашынып торган 7 ят, кем әйтмешли, урамнан кергән кешеләр белән бергә яшәү күңелле түгелдер, торакта яшәүчеләргә. Инде балконнарга килгәндә, балконнарны минемчә, мин үзем күптән уйлап йөрим, аны аерым куркыныч чыганага итеп тә санарга була. Чөнки анда әле тәмәке тартып истарату гына түгел, анда авыр әйберләр яки аннан теләсә нинди әйбер атулар, алар барысы да шул балконда, шул фатирда торган кешенең шул кадәр җавапсыз булуын күрсәтә торган әйбер. Газ баллоннары бар анда. Газ баллоннары да тора, башкасы да тора. Буяу әйберләре тора, барысы да алар бар да куркыныч әйберләр. Шуңа күрә балконда тәртип кертергә дигән закон
Ул минемчә алырга Балконда тәмәке тарту яңгын чыгарырга мөмкин, әйме? Кухняда газ кайды кабызу, кстати, шартлатырга мөмкин, ине шартлатырга мөмкин, әйме? Залда электр утын кабызу, электр ток суктырырга мөмкин. Әгәр без булай торып мөмкинлекләрне чиклибез, антимантык белән барсак, барсын да тыярга кирәк, чыннан да. Юк, ниндидер җаваплылык булырга тиештер бит. Ул бар. Ул булай да бар. Гражданлык кодексында да ул бар. Ул бүтән җирдә каралган. Хәтта нидә дә каралган. Менә Искәндәр әфәнде әйтмешли, һәрбер шәхси әйбергә дәүләт тыгыла. Тегендә булсынмы, кухняга булсынмы, хәзер балконга керә нарсың, нигезгә кухнягызга керә. Сез нәрсәндә пешерәсез, бәлки наркотик ясыйсыздыр, бәлки анда террор белән бәйле әйберләр ясыйсызмы. Шундый мантык белән барса, инде хукук сакчыларына ишек вату рөхсәт ителде. Хәтта приставларга бирәләр бу хукукны хәзер. Шуңа күрә монда канун кеше тарафында булырга тиеш. Кызганычка каршы безнең кануннар хәзерге вакытта ул дәүләт һәм көчле органнар. Мәсәлән, яңгынчыга икән, әлеге шартларда. Кешегә уже закон нигезенә керәләр. Чөнки бүгенге көндә әйтеп уздым бит, уже ул балконның нәрсә икәнен турында уже законда язылган. Но кешеләр аны укымый или белми, или белергә теләми, но аны үтәмиләр. Но кеше үзе үтәмәгәчтә ни эшләргә тиеш? Ни өчен менә астагы кешеләр, ни өчен андагы йорттагы яшәүче кешеләр анадан булырга тиешләр начарлык күрергә. Шуңа күрә хөкүмәт тагында үзенең өлешен кертә, чтобы халыкка аңлатырга. Машинадан чыккан төтен исни. Андый закон нигезендә бара, ләкин шулай да төгәл язылмаган. Менә ничек уйлыйсыз, әгәр дә Фәрит әфәнде сезнең мәсәлән шул ук күршегездә тарталар икән, һәм кемдер мәсәлән шул ук мангал белән анда шашлык кыздырып утыра икән, сезнең менә моңа мөнәсәбәтегез нинди булачак? Әлбәттә, законнарның бу законның кирәге бар. Икенче ягын әйтергә кирәк. Бу закон эшләнеп бетелмәгән бүгенге көнне. Исбатлау, ничек исбатларга тәмәкене тартырга ярый дип язылган, ут кулланырга ярамый дип язылган. Ул бит тәмәке тартучы күп вакытта тәмәкесен балконда тарта да урамга тындыра. Анда машинага эләгергә мөмкин. Аны исбатлау бик тәвыр. Бу законнар эшләнеп бетмәгән. Әлбәттә кирәк законнар. Ләкин эшләнеп бетү кирәк булыр әле. Закон кабул итеп, исбатлауны эшләргә мөмкин түгел. Ул эш өстендә эшләүчеләр, административ органнарда эшләүчеләр, хукук саклау органнарында эшләүчеләргә осталыкны арттыра кирәктер бәлки. Закон белән инде аны менә фәлән дәлилләргә дип алай дип куеп булмый бит аны. Җинаять эшләрендә без дәлил язырга. Без тагын төп мәсьәләләрнең берсе хостелларга да берникадәр тукталып китик. Марат әфәнде, кемнәр зыян күрәчәк моннан? Һәм кайбер мәсәлән шул хостелларда, шул кунакханәләрдә элек мәсәлән шул янгын сүндерү куркынычлыгы сигнализациялар булмагандыр. Менә алар белән дә көрәшү чарасы итеп кертелмәгән икән бу законнар. Но монда зыян күрәчәктә, зыян уже күрделәр. Анда менә әгәр дә ул ятларда хостеллар булган ятларда, анда инде шул булган көннән бирле зыянны күрәләр. Чөнки бит ул трактор ул кешенең даими яшәү урыны. Бу хостелларда кешенең вакытлыча килү урыны гына. Чөнки менә бу икесе әйбер, чөнки һаман яшәгән кешеләрнең аларның балалары бар, вакытында йоклатырга кирәк. Бу вакытлыча килгән кешеләр, алар күбрәк башка шәһәрләрдән килгәннәр, алар күбрәк башка нирәк инертнәрәк тормыш, аларның күбрәк күңелле тормыш. Шуның өчен алар монда яшәүче кешеләргә гомумән кымачалык китерә и тынычсызлык китерә. Бу очракта алар уже зыянны күрделәр. Менә хәзер ул бу яңа закон кергәчтән, әйтеп уздылар монда, кемдә бер предприниматель может быть үзенең эшен югалтыр. Но бит аны бер кеше может быть анда азрак кына бер кеше может быть кыенлык кичерер. Ул бик акыллы предприниматель булса, ул икенче җаен табар, икенче юлын табар, ул эшсез калмас. Но зато ул йортта яшәүче 200-300 кеше тынычлыкта кала. Ул алар акчасын керткән бит инде монда, ачкан. Сез идарә итүче компания җитәкчесе буларак менә монда соннар белән әйтә аласызмы? Күпме кеше зыян күрәчәк һәм күпме шундый хостелларны дип әйтик, кунакханәләрне ябырга туры киләчәк? Юк, мин андый статистика миндә юк, но мин әйтмәсем, алар бигрәк күп дип. Анда бик күп түгел. Бүгенге көнне менә безнең 552 йорт идарәдә булганлыктан да бер анда унлап хостел бар, ул йортларда аннан да күп түгел. Монда зыян күрүчеләр күп булмаячак. Но ул хостеллар аннан китсәләр, рәхәт күрүчеләр күбрәк булачаклар, рәхмәт әйтүчеләр. Монда бер кызык әйбер, монда
bu bütünüsü de rüxsat bilen işlendi. Rüxsat bilen işlendi devlet tarafından, organlar tarafından, cevaplı daireler tarafından rüxsat bilen birildi, işlendi. Günlerden birinde. Bugün anda bir kişi ziyan korugan mümkün, iki kişi ziyan korugan mümkün. Bu deputat sözü. Cemaat. Депутат шундай эшләргә тиеш, аннан бер кеше дә зыян күрергә түгел, файда күрергә тиеш. Баштан ук уйларга кирәк иде рөхсәт бирер алдыннан. Бирмәскә кирәк иде рөхсәт. Монда ничек инде рөхсәт бирелмәгән, бүгенге көндә тотабыз да хәзер бирелгән рөхсәтләр белән бер кешене дә без бүген урамга куып чыгарга, эшсез калдырырга хукукы булмаган кешеләр тоталар да хукук, шундый хукук алалар үзләренә. Әйе, аларга сайлау мандат белән бирелгән андый хукук. Әмма бу булырга тиеш түгел иде. Бүген моны яңадан кузгалтырга кирәк түгел иде. Башта рөхсәт итәсең, аннан соң шуны уктыясың. Бу, беләсезме? Илдә булайда безнең илгә алып килмиләр, инвестициялар китергә атлыгып тормыйлар, ашкынып тормыйлар читтән. Без монда бүген бер төрле закон чыгарабыз, иртәгә икенче төрле закон чыгарабыз да, бөтен эшмәкәрләрне куркытып бетерәбез, чит илдән килгән инвестицияларны куркытабыз да, аннан соң китерегез инде безгә инвестиция дип утырабыз. Бу иң жүләр сәясәтнең берсе. Руслан афәнде, килешәсезме? Менә монда алдан ук инде уйланып эшләнгән һәм башта ук бу тотатылырга тиеш булган эш дип. Юк, мин Искәндәр әфәнде белән килешәм. Чыннан да бу ире ательеләрнең булган лоббистик кануни. Чөнки чын рәвештә менә статистиканы карасагыз, 90 Казан хәзерге вакытта 3нче урында туристларны менә җәлеп итү буенча. Ул туристлар хәзер кая китәчәк? Мәсәлән, анда ире ательеләрдә, мәсәлән, $100 бер төнгә. Инде хостелда булса анда 1000 сум, анда 1200 сум мәсәлән, шулай бит инде. 500 сумлыклар бар. Читтә калдырып яшәсез. Әгәр дә хостелны ясаган икән инде эшмәкәр, зурмы ул, кичкенәме, ул анда шундый итеп оештырырга тиеш эшне, ул күршеләргә сизелмәслек булырлык. Кая сизелмәслек, статистика бармы? Ни рәвештә ул үзгәрде? Кулланылачакмы, бу юкмы? Без рекламадан соң ачыклаячакбыз. Бу закон хавадан чыккан закон түгел. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянук тапшыруы һәм без рекламага киткәнче октябрь башыннан кергән яңа законнар, үзгәрешләр турында сөйләшә башлаган идек. Һәм тагын бер төп мәсьәләгә килеп җиттек, ул да булса судлар эшчәнлеге белән бәйле үзгәрешләр. Зөбәйдә ханым, менә монда хәзер халык мәнфәгатьләрен кайгыртып эшләнгән эшме бу дип саныйсызмы сез? Алмаз халык мәнфәгатьләрен кайгыртып эшләгән эшме, юкмы икәнен закон тормышта эшләп карамый торып белеп булмый аны күбесен. Күбелешен. Бу чиракта формаль яктан килгәндә халык мәнфәгатьләрен күздә тотып эшләнелгән дип әйтелә. Аннан соң судларның эшен ниндидер бәйсезлек күбрәк булыр дип, судларның җирле властлардан бәйсезлеге күбрәк булыр дигән фикер күздә тотылып әйтелә. Кассацион инстанция дигән әйбер, кассацион судлар дигән әйбер алар элек тә бар иде. Хәзер менә аның эшен үзгәртүләренә 1 октябрьдән бирле безнең Татарстан халкы мондагы бөтен инстанцияларны үтеп беткәннән соң, әйтик инде җәмәгать судьялары карый икән, федераль судьяларга биреп апелляцияны узганнан соң һәм федераль судьялар карыйлар икән. Инде федераль судьяларның хөкем карарларын яки гражданлык эшләре буенча хөкем карарларын хәзер Самарага мөрәҗәгать итәргә тиеш булалар. Һәм анда шундый үзенчәлекле яңалык бар. Ул да булса элек бер судья гына карый иде кассацион гаризаларны, кассацион жалобаларны. Ул карыйдыр, шулай итеп, ул карап чыга да материалны соратып алырга кирәкме, юкмы? Бу жалобага канәгатьләндерергә кирәкме, юкмы дигән сорауга бер судья гына җавап бирә иде. Хәзер бу яңа реформа буенча, яңа законнар буенча, яңа кертелгән тәртип буенча һәрбер эшне караячаклар. Ул сплошной дип атала инде. Элек выборочный дип караладыр, хәзер сплошной дип карала. Гариза кергән икән һәм гариза законда каралган таләпләргә туры килә икән, ул гаризаны алып хәзер судны карыйлар. Апелляция судындагы шикелле үк дәлилләрне дә гадиләштереп әйтсәк, тамашачылар өчен, менә монда хәзер нәрсәләр үзгәрәчәк. Монда бит әле аудио фиксацияларны мәсәлән инде аны белә бутамый гали кассацион инстанциялар. Ансы аерым мәсьәлә бар. Һәм автоматик билгеләү дигән яңалык керде. Менә хәзер халыкка карата бүген мин нәрсә әйтер идем? Гади генә тел белән әйткән вакытта 1 октябрьдән бирле гражданлык эшләре дә, җинаять эшләре дә каралачак, суд утырышларының барышы язылачак, аудио фиксация дигән әйбер язылып барачак. Элек ул бары тик кешеләрнең, катнашучыларның үтенече буенча гына, сорашан гына гражданлык эшләре буенча һәм җинаять эшләре буенча шулай иде.
Һәм мондан нәрсәсе белән истә тотырга кирәк монда. Гади халык, менә мин бит инде 46 ел буе судларда йөргән кеше, мин бит беләм бит инде. Алар кызып китеп, эмоцияга бирелеп, судлар турында яки башка турында шул кадәр сөйли башлыйлар, бигрәк тә гражданлык эшләрендә, җинаять эшләрендә әллә ни бик аларга ирек бирмиләр, конечно, артык кызып китәргә. Алар сөйли башлыйлар. Менә фәлән судья шулай итеп караган иде, менә ул сатылып алынган булды, сатлык булды дигән сүзләрне әйтәләр, яки теге якка карата ниндидер кешеләрнең намусына тия торган сүзләрне әйтәләр. Үзләре йөгәнсез тоткан кешеләр күп, судка килгән кешеләр арасында. Хәзер бүгенге көндә бу турыда уйларга кирәк. Әгәр дә сез судья турында, яки нинди дә булса прокурор турында, гаепләүче, хәтта шул ук адвокат турында, яки каршы як турында нинди дә булса сүз әйтәсез икән, яки янда сатып алынган дигән сүзләр, сатып алган дигән сүзләр әйтәсез икән, бу сезне җинаять ясауда гаепләү гаебәтен тараткан өчен җавапка тартырга клевета дип әйтик инде, гаебәт кенә булмый инде бу. Яла яккан өчен Журналистларның хәзер ничек үзгәрәчәк икән? Дәлил була. Юк, аудио-видео фиксация элегелектән бара иде бит инде ул. Анысы да бар иде аның. Юк, элегелектән мәҗбүри түгел иде. Ул мәҗбүри түгел иде. Ул бара иде һәрбер судта бүген дә әле торалар инде алар күптәннән. Әмма шунысы бар, анда бит әле икенче яңалыклар да керде. Менә бу суд мәсьәләсендә яхшымы, яманмы дигәннән. Суд өлкәсендә теләсән инде үзгәреш, ул яхшы. Бу яхшы, хәзер монда яңа инстанция барлыкка килде һәм бу инстанция беренче вакытта үзен күрсәтү өчен шактый гадел эшләргә мөмкин. Икенчедән, анда бит инде автомат рәвештә хәзер элек судьяларны билгеләсә председатель, суд рәисе билгеләсә, хәзер монда суд рәисенә һәр вакытта да менә монысын яздырмаска да мөмкин, суд рәисенә һәр вакытта да фәләнчә миллионны кертеп биреп, хәл итәргә мөмкин иде. Бу очракта хәзер ул автомат рәвештә судьяны компьютер сайлый, шуңа күрә монда кемне аласың, аннан соң эш судья карый бер үк эшне һәм шундый әйберләр бар. Бәйсез булырга күбрәк урын булсын. Әйе, бәйсезлеккә мөмкинлек күп Бу була. эшләр микән? Бу шул автомобиль номерларын тарату кебек. Монда да суд утырышларында судны алып менә автомобиль номерлары. Искәндәр күбрәк белә дә инде, әлбәттә, 45 ел буе суд утырышында утырган адвокатка караганда, судларның ничек барганында күбрәк белә торгандыр. Ләкин шулай да мин үземнең сүземне әйтеп карыйм әле. Журналистларга караганда мин күбрәк белә торганмындыр ул мәсьәләне бәлки. Яхшы. Әйеме? Әйе, әйдәгез әйтеп карагыз. Нәрсә дип әйтәм? Кайбер утырышны алып баручы рәисләр, хөкемдарларда үзләре теләсән инде сүзләр, теләсән инде фикерләр әйтергә суд барышында әйтергә тиеш булмасалар да, үз фикерләрен алдан әйтеп куярга тиеш булмасалар да, андый сүзләрне әйтеп кую очраклары да бар иде. Димәк, бу закон, фиксация кертү законы, аудио фиксация кертү законы ике якны да тәртипкә кертәчәк. Һәм иң мөһиме аның, күп вакытта мондый фиксация бармаганда суд утырышында бик кирәкле нәрсәләр сөйләнелгән шаһит күрсәтмәләр яки башка дәлилләр беркетмәдә күрсәтелмәскә мөмкин. Һәм без әлбәттә судта катнашучылар кертәбез. Менә шундый нәрсәләр протоколга теркәлмәгән яки ул алай дип әйтмәгән, алай дип әйткән иде, без шундый үзебезнең замечаниеларны кертәбез андый вакытта һәм күп вакытта ул замечаниеларны канәгатьләндермиләр судлар. Хәзер андый сүз булырга мөмкин түгел. Ләкин барыбер җәмәгатьчелек фикере дигән дә бар. Мәсәлән, шул ук Мәскәүдә судларда видеофиксацияләрне карамыйча, киресенчә инде мәсәлән үзләренең инде мәнфәгатьләрен кайгыртып кына башта хөкем итеп, аннары чыгарган мисалларны һәркайсыбыз да белә. Әйе. Мин дә бер фикер әйтеп үтим әле. Мин гади гражданин буларак әйтәм, бит, гади халык бер кешесе дип әйтим инде. Менә бит сез һаман сөйлисез судьялар турында, бит суд турында, тиешенчә башын дип, закон рәвешендә башын дип, монда бит халык судка килә гаделлек эзләп. Менә монда гадел карарлар, хөкем карарлары чыгарсыннар дигән нисбәттән чыгып эшләнгән булса, бу бик әйбәт. Чөнки бер үк Татарстанда урнашкан югары суд тагын, район суды да әйбәт. Бер-берсенең эшләрен карап, әгәр син район судының карары белән кабул килешмәсәң, югары судка бирәсең бит инде, әйбәт. Менә шул район суды чыгарган карарларны башка регион караса, миңа калса дөресрәк булыр иде. Менә бу гаделлекне чыгаруның бер усулы. Хөкемдарлар киткәнен беләсезме соң сез? Аннан соң башка бездән үк киткән хөкемдарлар Самарда бездән киткән судьялар бит. Моннан киттеләр судьялар, аннары монда алмаз Бу чакта нинди гадел хөкем карары көтәсең инде. Югары суд даирәләрендә дә әйтелгән сүз бар. Халык судка гаделлек эзләп килә, законлык табып кайта дип. Я закон белән, я гаделлек белән эшләргә дигән сүз бар иде. Гаделлек дип бөтен кешедә гаделлекне судта эзләмиләр иде. Ләкин хәзер карарлар әз генә булса да камилләшер микән? Менә бу үзгәрешләр керү белән. Минемчә камилләшер. Камилләшер. Ләкин монда тагын шундый бер мәсьәлә бар, аны тискәре ягы да, уңай ягы да бик күп дип әйтәм бит. Әле халыкның халаты да бар, халык үзе катнашырга тиеш хәзер законнар буенча, әйме? Ул хәзер мин Искәндәр шикелле әймәгә кереп китеп барам инде. Һәм менә Самарага бару һәрбер кемгә дә бик җиңел эш түгел. Бүгенге көндә материаль яктан, матди яктан кешеләр бит чикләнелгән.
Менә андый якларын караган вакытта аның тискәре яклары да бар. Ну, әйтеп узганымча, бүтән мин бу мәсьәләгә әйләнеп кайтырга теләмим. Бу законнарны, бигрәк тә процессуаль законнарның файдагамы, зыянгамы икәнен әйтә алмыйбыз. Вакыт күрсәтер. Барысында тагын сәяси ягы бар әле. Карагыз әле. Ул Татарстаннан булган вәкиләтләрне Самарга күчерәләр. Ул совет заманында булган хәл. Андагы логистиканы Самара аша уздыралар иде. Хәзердә шул хәл, мәсәлән, оборонка, фәлән, судларны да башта теге Түбән Новгородга күчерәләр иде, хәзер Самарга кире күчерәләр. Монда аның сәяси ягы да бар, кызганычка каршы. Бу гамәлгә кергән үзгәрешләр без әйтеп киткәнебезчә инде билгеле бер вакыттан соң билгеле булырга тиеш һәм автомобиль темасын күтәргәнбез икән. Безнең әле тагын үзгәрешләр бар. Ул евро безнең ОСАГО мәсьәләсенә кагыла һәм евро протокол төзү буенча. Сез бу хакта ишеттегезме һәм бу үзгәрешләрне ничек кабул итәсез, Фәрит әфәнде? Мәсәлән, сез. Әлбәттә, бу законда үзгәреш кирәк иде. Тик мин әйтер идем, бу закон эшләнеп бетмәгән дип. Евро протоколлар белән, менә мин соңгы 6 айдагына 8 суд булды. Бу евро протоколлар буенча. Шуның автогражданка буенча. Шуның икесе ГИБДД хезмәткәрләре белән төзелгән иде. Протоколлар аварияда. 6 чырагы евро протоколлар. Шул 6 чыракның берсе генә дә беренче заседаниедә үтмәде. Яңадан үткәреп, яңадан тикшерелде. Шуның берсесе гаепле булган кеше, гаепле булмыйча, киресенчә зыян күргән булып чыкты. Хәзер полиция хезмәткәрләрен чакырмыйча гына бу мәсьәләне хәл итеп була дип уйлыйсызмы? Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, минемчә юк. Юк, булмый. Чөнки беренчедән моның өчен әйеме ким дигәндә 40 ел эшләгән, 45 ел эшләгән адвокат булырга кирәк. Һич югы 1 ел эшләгән, әйеме. Чөнки монда хәзер килеп авария булды, әле генә икебезнең дә баш эшләми, әйеме. Нәрсәдер эшли башлыйбыз, төзи башлыйбыз. Әйе, монда нинди турында сүз алып барырга мөмкин. Аннан соң аны бит әле бөтенсендә дөрес иттереп тутырырга да кирәк. Ә монда ГАИ хезмәткәре килде, ГИБДД хезмәткәре карады, бөтенесен фиксациялады. Безнең өчен дә уңайлы, аның өчен дә уңайлы. Әйе, монда беренче бер генә бар, 400 мең сумга кадәр хәзер инде каплый башлаячак. Әйе, тамашачыларга да әйтеп узыйк әле без әлеге закон турында. Димәк, тамашачыларга да аңлатып китик. Хәзер юл транспорт хәрәкәтеннән соң евро беркетмә төзү өчен безнең полиция хезмәткәрләрен чакырып туру кирәкми. Һәм ОСАГО буенча 400 меңгә кадәр түләнә диләр. Менә моның белән килешеп була микән? Ничек уйлыйсыз? Каян белә аласың син аны? Синең машинаңа җәрәхәт 400 меңгә генә килгәнен. Бүгенге көнне 400 меңлек машина да юк. Ремонт бәясе бит яңа суммадан чыгып ясала. Шуңа күрә ничек инде без бәяне бирәләбез. Монда 100 меңгә кадәр дә хата булып килеп чыгадыр. Хәзер 400 меңдә без ничек беләбез күпме безнең машинага бәя булганы. Нәрсә өчен кертелә бу законнар алай булган? Бу беләсезме нәрсә өчен кертелә? Халык әзрәк менә авариягә эләгә дәймәк кеше. Көне буе утыра. Минем бар шундый шаклар күргәнем бар, шаклар иртә белән күреп киттем, илә вакытында узам, әле һаман шунда торалар иде. Гаи килмәгән иде. Менә шушындый ишраклар бу тагын да күбрәк булачак. Бер нәрсә дә булмаячак, бу тагын да халыкның башын бутауга килеп чыгачак. Әмма евро протокол аркасында 400 меңгә хәтле түлиләр дигән әйбер кешеләрне үзара теге эшләргә мәҗбүр итәчәк инде, үзара килешергә мәҗбүр итәчәк. Әмма ул дөрес булмаячак, барыбер судсыз барып чыкмаячак анда. Әйе, Илгизар әфәнде, сез Менә мин гади генә автомобиль йөртүче буларак, әйбет, минем стажым 98 елдан бері санала. Минем сез әйткән очракта утырганым булды. ГАИ хезмәткәрләрен чакырасың, көтәсең, шалтыратасың берчә тапар килмиләр, килеп җитмиләр, яки алар Казан шәһәр эчендә бирәк тә инде. Менә ул очракта, булырга туры килде инде. Бигүк теге җитди булмаса да шундый авариялар или сиңа килеп керәләр, или син үзең гаепле булмыйсың. Бу очракта карыйсың дагы аварийный комиссар чакырсаң җиңелрәк төшә. Ул тизрәктә килеп җитә, аңа 1000 акча түлисең, анда күбрәк түлисеңме? Синең эшеңне ул ясап бирә, аннан соң икәүләшеп китәсең инде үзәк ГАИга. Сез хәзерге көндә безнең Казан шәһәрендә, республикада менә шундый практика бара. Юридик фирмалар инде төзиләр, һәм шул юридик фирмаларның үзләренең комиссарлары бар, үзләренең экспертлары бар, һәм алар тиз-тиз генә әмәлләп, менә шулай итеп ГАИ хезмәткәрләрен чакырмыйча эшләгән эшләр буенча зыян күрүче үзе риза булса да, алар менә бу зыян моның кадәр суммада гына түгел, аннан да югарырак дип әйтеп, кабаттан судка биреп кешеләрне чишендерәләр. Ул фирмаларның каян килгәнен дә белмибез. Хәзерге көндә бара шундый хәл. Анда мен бүген менә бу законнан бернинди зыян күрмим. Чөнки менә
искәндәге сүзне әйтәсем килә. Но инде бүгенге сканероль артында шуны миллион шәһәрдә башка шәһәрдә йөргән машина арасында ул бер китмәдә яза белмәгән шофер инде аңа ничек ышанып машина биргә була. Чөнки мин мондый очракта булганым бар. Без үзебез монда бит каралган. Әгәр дә бу теге авария очрагында тән җәрәхәте алмаган очракта гына мөмкин бу. Әгәр дә җиңел генә бампер сызылып киткән, ишегенең җиңел дигән, аның бит бер нинди бер дә юк. Анда бөтенсе образец даже бар теге. Самалар шул бөкеләрне булдыра да инде. Вот беренчедән бик күп бөкеләр булдырыла. Икенчедән ГАИ хезмәткәрләре чөнки ГИБДД хезмәткәрләре аз ала, җитмиләр. Вот аларны аттыру тагын бюджетка нагрузка булып чыга. Шуңа күрә мин монда бер нинди зыян да күрмим, аның начарлыгында 2 кеше чыгып 15 минут эчендә неужели инде 2 машина схемасын сызып, дальше аны барып почтага сала алмыйлар. Бәлки менә хәзер өйрәнә башларлар да. Әлбәттә бер тапшыру кысаларында без барлык закондагы үзгәрешләрендә карап бетерә алмыйбыз һәм шуның өчен әлеге тапшыруның һәм әлеге теманың дәвамы булачак. Исәнлектә күрешергә язсын.